الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل له فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله فشرح به الصدور وأنر به العقول وفتح به عين عميا وأذنا سما وقلوبا علفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барлык галәмнәрнең Раббысы, тәрбиячесе булган, безне төрле нигъмәтләре белән бүләкләгән Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хәмд саналарыбыз һәм мактауларыбыз булса иде. Барча галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән, бөтен пәйгамбәрләрнең имамы булган, безгә бәхет, сагадат юлын күрсәткән сөйкле Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламгә, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сахабаларына, күңел төрләребездән чыккан сәламнарыбыз, салаватларыбыз һәм һәр төрле изге дуаларыбыз булса иде. Ике гаеттән дә улуграк булган изге җомга көнендә тахаратлар һәм гусыллар алып, пак матур киемнәр киеп, хушбуйлар сөртеп, ерак һәм якын җирләрдән килеп, мәчетебезгә җыелган мөхтәрәм дин кардәшләрем, һәр кайсыгызны динебезнең күркәм сәламы белән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Таала барчабызга да үзенең шексез сәламын, рәхмәтен һәм баракатын ирештирсә иде. Изге җомга көнне Аллаһ Раббыбыз изге гамәлләребезне, кылган дуаларыбызны кабуллардан кылса иде. Ике җомга арасында фани дөньядан мәңгелек ахирет тормышына күчкән туган һәм дин кардәшләребезнең гөнаһларын гафу итеп, Аллаһ Таала аларның рухларын шат кылса иде. Ике җомга арасында шушы мәчеткә, башка мәчетләргә һәм мәдрәсәләргә ярдәм иткән, үзләренең хәлал малларын изге юлларда сарыф иткән дин кардәшләребезнең малларына Аллаһ Таала бәрәкәт бирсә иде. Аларны да, безне дә үз рәхмәтеннән аермаса иде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, изге Рабиул Аввал ае дәвам итә. Бүген Мәүлид аеның 2нче җомгасы. Рабиул Аввал ае башкача Мәүлид ае дип атала, чөнки Мәүлид сүзе туу дигәнне аңлата. Шушы айда сөйкле Расулыбыз алейхиссалату вассалам дөньяга килгән. Пәйгамбәребезнең дөньяга килүе Аллаһның улуг бүләге, рәхмәте. Чөнки Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам бу дөньяга килгәнче халыклар караңгылыкта иде. Халыклар нәфескә, шайтанга ияреп яшиләр иде. Җәмгыятьтә гаделсезлек, әхлаксызлык таралган иде. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам бу дөньяга килеп, халыкларны караңгылыктан яктылыкка, наданлыктан гыйлемгә чыгарды, бәхет юлын күрсәтте, халыкларны хак юлга бастырды. Шуңа күрә без мусламаннар Рабиул Аввал айында Пәйгамбәребезне искә алабыз. Аның тууына шатланабыз. Мондый мәҗлесләр, Пәйгамбәребезгә багышланган мәҗлесләр, мәүлидләр бөтен ислам дөньясында үткәрелә. Һәм кайбер кардәшләребез бу мәҗлесләрне үткәрергә ярамый дип әйтәләр. Сахабалар заманында андый мәҗлесләр булмаган диләр. Әйе, сахабалар мәүлидләрне үткәрмәгәннәр. Чөнки шундый мәҗлесләрне үткәрергә ихтияҗ булмаган. Сахабалар Пәйгамбәребезне чын күңелдән яратканнар. Алар аны күреп белгәннәр. Алар аңа ияреп яшәгәннәр. Шуңа күрә аларга Мәүлид көнендә җыелырга, Пәйгамбәребезне искә алырга кирәк булмаган. Алар һәр вакытта аны белән бергә булганнар. Мәүлидләрне үткәрүнең максаты Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам турында белемнәребезне арттыру, аңа карата мөхәббәтебезне арттыру. Бүген көндә күпләребез Пәйгамбәребезне белеп бетермибез. Әле аның турында белемнәребез җитәрлек түгел. Шуңа күрә мәүлидләрне үткәрү мөһим чара. Инде сахабалар Пәйгамбәребезне яратулары турында берничә хадисны китерәсем килә. Көннәрдән бер көнне сөйкле Расулыбыз алейхиссалату вассалам
bir сахабасын күргән. Кайгырып утырган bir сахабасын күргән һәм сорау биргән. Нәрсә булды? Нинди проблемаң бар? Һәм бу сахаба җавап биргән: "Я Расулулла, бу дөньяда без сине берничә көн күрмәсәк, сине сагынабыз, юксынабыз. Мин ахиратны күз алдына китердем. Син ахиратта җәннәттә булачаксың. Югары урыннарда булачаксың. Без дә Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә керербез, ләкин анда без синең белән бергә булырбыз микән? Синсез без анда ничек яшәрбез?" дип уйлап утырам әле дип әйткән. Һәм Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам аны тынычландырган, ул булай дип әйткән: "Әл-мәр'у ма'a ман ахабба." Һәр кеше үзенең сөйгәне белән, яратканы белән бергә булыр. Әгәр без Пәйгамбәрбезне ихлас күңелдән яратсак, аның сөннәтләрен үтәсәк, аның юлыннан барсак, җәннәттә дә аның белән бергә булачакбыз. Һәм Ибн Хишам үзенең китабында китергән бер вакыйганы да искә төшерәсем килә. Белгәнебезчә, сөекле Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәдә вафат булган. Пәйгамбәрбез вафатыннан соң күпмедер вакыт узгач, Билал радиллаһу анһу, Пәйгамбәрбезнең муаззине, Мәдинәгә кайта һәм намаз вакыты җиткәч азан әйтә башлый. Аллаһу акбар дип әйтә башлый. Халык Билалның тавышын таный һәм барысы да елый башлыйлар. Пәйгамбәрбезнең чырын күз алдына китерәләр. Пәйгамбәрбез яшәгән елларны күз алдына китерәләр. Һәм Билал радиллаһу анһу ашһаду анна Мухаммадар Расулуллаһ дигән сүзләргә җиткәч, үзе дә елый башлый. Пәйгамбәрбезне сагынып елый башлый һәм азанны дәвам итә алмый. Менә ничек сахабалар Пәйгамбәрбезне яратканнар. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, сөекле Расулыбыз алейхиссалату вассалам бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән. "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Пәйгамбәрбезне кешеләр генә түгел, барча мәхлуклар көтеп торган. Һәм аның турында барча пәйгамбәрләр белгән. Аллаһ Тәгалә Гимран сүрәсендә әйтә: Аллаһ Раббыбыз барча пәйгамбәрләр белән килешү төзегән. Һәм шушы килешү буенча барча пәйгамбәрләр Пәйгамбәрбез турында хәбәр бирергә тиеш булган. Һәм бу хакта хадисләрдә дә әйтелгән. Пәйгамбәрбезгә килеп киткән барча пәйгамбәрләр сөекле Расулыбызны белгәннәр. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам әйткән: "Мин Ибраһим алейхиссаламның дугасы һәм Гайса алейхиссаламның шатлыклы хәбәре." Ни өчен Пәйгамбәрбез шулай дип әйткән? Чөнки Ибраһим алейхиссалам Кәгъбәтулланы төзекләндергәндә дуа кылган: "Я Раббым, шушы җирлектән бер пәйгамбәрне җибәрсәң иде. Ул пәйгамбәр синең сүзләреңне, синең аятларыңны халыкларга җиткерсә иде", дип дуа кылган. Һәм аның дуасы кабул булган. Шушы дуаның нәтиҗәсе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Гайса алейхиссалам үзенең кавымына әйткән: "Миннән соң бер илче киләчәк, һәм аның исеме Әхмәд булачак." Шуңа күрә Пәйгамбәрбез мин Гайса алейхиссаламның шатлыклы хәбәре дип әйткән. Сөекле Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям күп авырлыклар күргән. Күп сынаулар аша үткән. Белгәнебезчә, ул ятим булып үскән. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам бу дөньяга килгәнче аның әтисе вафат булган. Пәйгамбәрбезгә 6 яшь булганда әнисе вафат булган. Пәйгамбәрбезгә 8 яшь булганда бабасы Абдул-Мутталиб вафат булган. Ләкин Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам бер кайчанда күңелен төшермәгән һәм ул Аллаһның тәрбиясендә булган. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам әйткән: "Миңа тәрбияне Аллаһ бирде һәм бу тәрбия нинди күркәм булды." Сөекле Расулыбыз алейхиссалату вассалам иң итәгатьле, иң юмарт, иң гадел, иң тыйнак, иң игелекле, иң акыллы, иң камил кеше булган. Чөнки аны Аллаһ тәрбияләгән. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, безгә аның тормышын өйрәнергә, аның турында белемнәребезне арттырырга кирәк. Әгәр без Пәйгамбәрбезнең тормышын яхшы өйрәнсәк, аның күркәм сыйфатларын тирән өйрәнсәк,
без күбрәк изгелеккә омтылачакбыз. Күбрәк игелекле гамәлләр кылырга тырышачакбыз. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтә: "Астаизу билла ва иннака ла'ала хулуқин азим." Дөреслекдә син бөек әхлак иясе ди Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәрбез турында. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лaqad кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана." Дөреслекдә Аллаһ Расулында сезнең өчен иң күркәм үрнәк бар. Мөхтәрәм җәмәгать, бүген күп кешеләр эштән кайткач, өйдә ял иткәндә файдасыз тапшырулар карыйлар. Телевизорда бик күп кирәкмәгән тапшырулар. Һәм шушы тапшыруларны карап вакытларын бушка уздыралар. Кайберләребез интернетта утыра. Кирәкмәгән тапшырулар, кирәкмәгән файдасыз булган фильмнар карап вакытларны уздырабыз. Әгәр дә без көн сайын Пәйгамбәрбез турындагы китаптан иң кимендә 5 бит укысак, күп мәгълүмат алачакбыз. Күп мәгълүмат алачакбыз. 30 көн дәвамында көн сайын 5 бит укысак, Пәйгамбәрбез турында күпме белемнәр алачакбыз. Шуңа күрә гадәтләник. Көн сайын вакыт табырга Пәйгамбәрбез турында белем алырга, аның турында белемнәребезне арттырырга. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә безнең күңелебезгә аңа карата мөхәббәтебезне арттырачак. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, шунысын әйтергә кирәк. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Әгәр дә кешедә 3 сыйфат булса, ул иманның ләззәтен тыяр." Әгәр дә кешедә 3 сыйфат булса, ул иманның ләззәтен тыяр. Һәм шул 3 сыйфатның беренчесе Аллаһны һәм аның пәйгамбәрен ярату. Әгәр дә кеше Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямны яратса, шушы ярату, Пәйгамбәрбезгә карата булган мөхәббәт аның гамәлләрендә чагылырга тиеш. Кешеләр белән булган мөнәсәбәттә, күршеләребез белән, дусларыбыз белән булган мөнәсәбәттә Пәйгамбәрбезнең сөннәте чагылырга тиеш. Аңа карата булган мөхәббәтебез күренергә тиеш. Мөхәббәтебез сүзләрдә генә түгел, гамәлләребездә чагылырга тиеш. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтә: "Астаизу билла, кул ин кунтум тухиббуналлаһ фаттабиуни юхбибукумуллаһ." Эй Мөхәммәд алейхиссалату вассалам, әйт кешеләргә: "Әгәр дә сез Аллаһны яратсагыз, миңа иярегез, һәм Аллаһ сезне яратыр." Мөхтәрәм дин кардәшләрем, Пәйгамбәрбезнең уммәте иң хәерле уммәтләрдән санала. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтә: "Кунтум хайра умматин ухриҗат лин-нас, таъмуруна бил-маъруфи ва танхауна лил-мункари ва ту'минуна биллаһ." Менә монда безгә сөенечле хәбәр бирелә. Пәйгамбәрбезгә ияргән, аның сөннәтләрен үтәгән кешеләр иң хәерле кешеләр, иң хәерле уммәт. Һәм монда үткән заманда әйтелгән: "Сез хәерле уммәт булдыгыз. Кунтум хайра умматин." Сез хәерле уммәт булдыгыз. Үткән заманда әйтелгән. Монда кемнәр турында сүз бара? Сахабалар турында сүз бара. Алар иң хәерле уммәт вәкилләре дигән исемгә лаек булганнар. Чөнки алар шушы аятта әйтелгән сыйфатларга ия булганнар. Таъмуруна бил-маъруфи. Алар изгелеккә өндәгәннәр. Башта үзләрен изгелеккә өндәгәннәр, һәм башкаларны изгелеккә өндәгәннәр. Һәм ва танхауна лил-мункари, алар явызлыктан тыйганнар, үзләрен һәм башкаларны. Ва туъминуна биллаһ, һәм алар ихластан Аллаһка ышаналар. Менә шушы сыйфатларны үзебездә булдырсак, без хәерле уммәт вәкилләре булачакбыз. Изгелеккә өндәү сүз белән генә түгел, үз мөнәсәбәтебез белән, яшәү рәвешебез белән изгелеккә өндәү. Явызлыктан тыю сүз белән генә түгел, моны эшләргә ярамый, тегене эшләргә ярамый дип әйтү генә түгел, үз гамәлләребез белән, үзебезнең яшәү рәвешебез белән күрсәтү. Явызлыктан тыю һәм ихластан Аллаһка ышану. Аллаһ Тәгалә барчабызга да шушы сыйфатларга, шушы дәрәҗәләргә ирешергә насыйп итсен. Инде мөхтәрәм җәмәгать, яна шунысын әйтергә кирәк. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам безнең өчен кайгырган.
безнең өчен тырышкан, безнең өчен елый-елый дуалар кылган. Ул бу дөньяга килгәч, аның беренче сүзләре уммати, уммати булган. Әй минем умматым дигән. Һәм шуңа күрә без дә аның өчен дуа кылырга тиеш. Һәм аның өчен дуа кылу ул салават әйтү. Салават әйтү ул Аллаһның әмере. Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: "Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби, я аyyuhalladhina аману саллу алейхи ва саллиму таслима." Аллаһ үзе һәм аның фәрештәләре пәйгамбәргә салават әйтәләр. Әй иман китерүчеләр, сез дә пәйгамбәргә салават әйтегез һәм сәламнарыгызны җиткерегез. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Я Раббым, пәйгамбәребезгә һәм аның гаиләсенә рәхмәтеңне ирештер. Салли, рәхмәтеңне ирештер. Аллаһумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Пәйгамбәребезгә һәм аның гаиләсенә бәрәкәтеңне бир. Шушы сүзләрне без һәр намазда әйтәбез. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, намазда гына түгел, бигрәк тә менә Мәүлид аенда башка вакытта да шушы сүзләрне әйтеп йөрик. Юлда булганда, ял иткәндә, утырганда шушы салаватларны әйтик. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля саййидина ва набiyina Мухаммад дип тә әйтергә мөмкин. Салаватлар күп. Салаватлар әйтеп йөрик. Пәйгамбәрбез алейхиссалату ва саллям әйткән: "Кем миңа бер мәртәбә салават әйтсә, Аллаһ аңа 10 мәртәбә салават әйтер. Аның 10 хатасын гафу итәр, аны 10 дәрәҗәгә ирештерер." Карагыз, бер салават аркасында күпме ниғмат бирелә. Икенче хадисләрдә әйтелгәнчә, әгәр без пәйгамбәребезгә салават әйтсәк, аңа сәламнарыбызны җиткерсәк, пәйгамбәребез дә безгә җавап кайтара. Ул да безгә сәлам әйтә. Инде мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә барчабызга да пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам турында белемнәребезне арттырырга һәм аның сөннәтләрен үтәргә насыйп итсен. Һәм инде тагын bir-ике хадисны искә төшерәсем килә. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның сөннәте гамәлләребездә чагылырга тиеш дип әйттек. Болай дип әйтелгән: "Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахири фальякул хайран ау лиясмут." Кем Аллаһка һәм ахират көненә иман китергән булса, хәерле сүз сөйләсен яки дәшмичә калсын. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам һәр вакыт изге сүзләр сөйләгән. Ул гайбәттән, ялган сүзләрдән, кешеләрне рәнҗетерлек сүзләрдән ярак булган. Ул кешеләрне һәр вакытта шатландырган, сөендергән. Телебез аркасында күпме хаталар кылына. Телебез аркасында гаиләләр таркала. Телебез аркасында дуслык җипләре эзелә. Шуңа күрә менә шушы хадисны истә тотып, һәр вакытта хәерле сүзләр сөйләсәк иде. Һәр вакытта бер-беребезне шатландырсак иде. Бер-беребездә кимчелекләр түгел, яхшы сыйфатларны күрә белсәк иде. Кимчелекләргә игътибар итмик, яхшы сыйфатларга игътибар итик. Әгәр дә кимчелекләр, хаталар күрсәк, кардәшебездә хаталар күрсәк, пәйгамбәребез кебек аның өчен дуа кылыйк. Аның туры юлга басуын телик. Ул күрмәгәндә аның өчен дуа кылыйк. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән: "Әгәр берәү үз кардәше өчен дуа кылса, Аллаһ бер фәрештәне җибәрер, һәм ул фәрештә әйтер: 'Я Раббым, бу кылың кардәше өчен дуа кыла. Шундый нәрсәләрне сорый, аңа да шул нәрсәләрне бир.'" Без кемдер өчен дуа кылсак, безнең өчен фәрештә дуа кыла торган була. Карагыз нинди фазилат. Бер-беребезгә изгелек телик. Һәр вакытта бер-беребезгә ярдәм итик, изге гамәлләрдә ярдәм итик. Шул вакытта без пәйгамбәребезнең сөннәтләрен үтәгән булабыз. Түбәтәйгә, сакалга гына түгел, күркәм сыйфатларга да игътибарлы булсак иде. Мөхтәрәм җәмәгать. Икенче хадистә пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән: "Өч сыйфат мунафикның сыйфаты булыр. Әгәр дә берәүдә шушы өч сыйфат булса, ул мунафиклардан булыр. Беренчесе вәгъдәне үтәмәү. Икенчесе ялган сүзләр сөйләү. Һәм өченчесе әманәткә хыянат итү." Шушы
sıfatlarını isten çıkarmasak idi. Va'dani үтәмәү, bugün кайберләр вәгъдә бирәләр, вәгъдәләрен оныталар, үтәмиләр. Ялган сүзләрдән сакланыйк һәм әманәткә хыянат итмик. Ягъни безгә бер әйбер бирелә сакланырга. Һәм вакыты җиткәч без ул әйберне кайтарырга тиеш. Зарар китермичә. Менә әйберләрне биргәндә сакларга бирелгән әйберләрне биргәндә ул әйберләрне, ул нигъмәтләрне саклыйк һәм вакытында хуҗаларына кайтарыйк. Инде Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбызга да шушы хадисләрне истә тотып, Пәйгамбәребезнең сөннәтләрен үтәп, аның Аллаһ Тәгаләнең шиксез рәхмәтенә ирешергә насип булсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'na ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim innahu huwal ghafurur rahim al jawadul karim al aliyyul azim as-sami'ud du'a.